Хәерле көн, хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле коллегалар. Инде шулай ук үзебезнең районыбызда төп мәсьәләләрнең берсе, инде кышкы чорларда бигрәк тә актуаль була торган мәсьәләләр, ул инде безнең район юлларыбызда карларны чистарту, юлларны чистарту, шулай ук юл иминлегенә булган таләпләрне исәптә тотып эшләү, шулай ук инде халыкның иминлеген саклау, сәламәтлеген саклау өчен безнең бу түбәдә төшкән, түбәдә җыелган карларны чистарту, оешма предприятиеләр түбәләрен чистарту ның темасына бүгенге көнне көнге брифингны брифингны багышласы килә. Бүгенге брифингта катнашалар үзем район башкарма комитеты җитәкчесе Габделхәев Илшат Илфат улы, шулай ук район башкарма комитетының юридик бүлек җитәкчесе урынбасары Шамил Алмаз улы Мусабиров, район башкарма комитеты каршында административ комиссия сәркатибе Алиса Рафис кызы Мирзаянова, авыл Актаныш авыл башкарма комитеты җитәкчесе Ринат Рафаэль улы Шәрипов, янгын сакчылыгы бүлеге җитәкчесе Илназ Илдус улы Шәрипҗанов, ИТК оешмасы җитәкчесе урынбасары Булат Нияз улы Сафьянов, Коммунсервис оешмасының төзекләндерү яшелләндерү буенча мастеры Илнар Фирдәвис улы Сафин, ТСЖ җитәкчесе Илшат Шәйхенур улы Хуҗахматов, Актаныш юллары җитәкчесе Радик Афтах улы Гаязов, Татавтодор оешмасының Актаныш участогы җитәкчесе Ришат Илшат улы Идрисов. Инде чыннан да юлларга, шул ук юлларга килгәндә, юлларыбызда бик зур эшләр алып барыла. Инде юлларны яңарту белән берлектә, ул юлларның менә шул кышкы, кышкы чорда инде саксызлык кагыйдәләренә таянып, аның иминлеген, чисталыгын тәэмин итү дә зур бурыч булып тора. Инде бу өлкәдә безнең берничә оешмабыз эшләп килә. Берсе инде ИТК оешмасы, икенчесе Коммунсервис оешмасы һәм инде үзебезнең Актаныш юллары оешмасы һәм инде федераль, региональ трассаларда безнең үзенең эшчәнлеген Татавтодор оешмасы бүлеге алып бара. Һәм инде чыннан да әйтергә кирәк, быелгысы елны бигрәк тә күрсәтте, бу оешмаларга бик зур нагрузка төште дип әйтәбез. Чыннан да карның да күләме бик күп булу һәм инде табигый шартларның да үзгәреп торуы, инде бер туңдыру, бер җылыту, менә бу аларның эшчәнлегенә үзенең коррективларын кертте. Шуңа да карамастан, бу егетләр инде үзләренең эшләрен җиренә җиткереп эшләп киләләр һәм инде алга таба да шулай булыр дип ышандырып калабыз. Ә инде түбәләрдә төшкән карлар буенча, түбәләргә яуган карлар буенча әйткәндә, безнең төп җавапчы оешма инде монда ТСЖ, ТСЖ Яран, инде Илшат Шәйханович җитәкчелегендә эшләп килә. Һәм инде алар тарафыннан да шулай ук бу мәсьәләгә битарафлык юк. Инде шактый гына үзебезнең йортларны, үзләре сөйләп китерләр, үзебезнең йортларны алар инде кардан арындырдылар. Шул ук вакытта ишегалды да чисталыкны тәэмин итү алар өстендә инде үзләренең хезмәткәрләре белән бу эшне алып баралар. Шуңа да карамастан инде хәзерге заманның таләпләре безнең үзгәреп тора. Инде бу хезмәткә дә яңача төрле коррективалар кертәсе килә, яңача эшләү ысулын кертәсе килә. Һәм инде алдагы елда, 2020 елда инде бу ысулны кулланып карарбыз дибез. Ул безнең менә бу эшчәнлекне тагы да эффективрак алып барырга ярдәм итер дибез. Хәзер инде сүзне бирәсе килә шушы оешма җитәкчеләренә һәм инде алар кыскача гына үзләренең хезмәтләре турында таныштырып үтәрләр. Сүзне иң беренче башласы килә халыкның иминлеге мәсьәләсе буенча һәм инде шушы иминлекне саклауда нинди юридик нормалар кулланыла, шулар турында аңлатып китәсе килә. Инде җирлекләрдә юлларны, йортлар, оешма предприятие тирәләрен, түбәләрне кардан чистартуда куелган таләпләр, иминлекне тәэмин итү буенча инде безнең 103 янгын сакчылык бүлеге җитәкчесе Илназ Илдус улы Шәрипҗанов һәм район башкарма комитетының юридик бүлек җитәкчесе урынбасары Шамил Алмаз улы Мусабиров, район башкарма комитеты каршында административ комиссия хатибе Галиса Рафис кызы Мирзаяновалар сөйләп, аңлатып китәрләр. Рәхим итегез. Хәерле көн, исәнмесез. Янгын куркынычлыгы таләпләренә тукталганда инде иң беренче иттереп әйтергә кирәк, ул, әлбәттә, райондагы барлык объектларга барып җитер, барып җитерлек иттереп мөмкинлекләр тудырылган булырга тиеш. Бу инде карлар чистартылган булырга тиеш, юллар, юллардан оператив техника, нинди генә службаның оператив техникасы булмасын, шушы объектка барып җитерлек мөмкинлек булырга тиеш. Бу инде җирлекләрдә, авылларда иң арттагы, иң соңгы йортлар, урамнарга кагыла. Кайсы бер урамнар булырга мөмкин, кайда игътибар җителеп бетмәгән. Әмма һәрбер объект, бу инде шәхси йортлар һәм шулай ук бөтен райондагы оешма предприятиеләрнең объектларына да, барысына да подъездной путьлар дип әйтәләр, юл булырга тиеш. Ул юлларны чиста иттереп, кардан чистартып тәэмин итәргә кирәк. Чөнки бөтен объектларда да кызганычка каршы шул ук янгын куркынычсызлыгы, янгын чыгуы рискы бар. Һәм инде төрле объектларда төрле аварийно-спасательный эшләр эшләргә туры килергә мөмкин. Шуңа күрә иң беренчесе бөтен оператив службаларның техникасына юл булырга тиеш. Икенче мәсьәлә инде ул янгынга килгәндә су чыганакларының җирлекләрдә источник противопожарного водоснабжениеларда су булуы һәм шушы су чыганакларының кардан чистартылуы. Бу инде күпчелек пожарный гидрантларга әйтергә кирәк. Пожарный гидрантлар кардан чистартылган булырга тиеш. Һәм инде водонапорный башнялар җирлекләрдә, кайсы бер җирлекләр әле бар безнең районда, кемнәрдә пожарный гидрантлар куелмаган, чөнки чиста су программасы үз рәвеше белән бара поэтапно. И җирлекләрдә кайда водонапорный башня гына бар, шушы водонапорный башняларга да юллар чистартылган булырга тиеш һәм кышкы вакытта алардан да су алу мөмкинлеге булырга тиеш. Инде килгәндә объектларның, зданияларның өстеннән кар чистарту буенча, бу инде әлбәттә җылы вакытка актуально. Менә бездә соңгы җылыту булды 2 атна элек. Плюсовый температуралар хәтле җиткәне, риск бар иде, сосулькаларның төшүе, кар эшерелеп төшүе рискы. Чөнки елда, мәсәлән, безнең республика тукталганда бер-ике кеше травмалар алалар, ул балалар травмалар алалар, шул ук сосулькалардан, шул ук кар эшерелеп төшүләрдән, техникалар, машиналар өстенә карлар төшә. Бик әйбәт булмаган әйбер, особенно әгәр дә ул килсә кешеләр травма алуы очраклары булган очракта. Бу эш буенча әйткәндә, 2 атна элек беренче җылытуда безнең, Аллага шөкер, район службалары, мәсәлән, күп катлы йортлардан ТСЖ ярым хезмәткәрләре бөтен карларны чистартып куйганнар иде. Шулай ук оешма предприятиелар, безнең подсказка белән дә каралмаган оешмалар кайсыберләре бөтенесе дә чистартып куйганнар иде. Бу эшне әлбәттә дәвам итәргә кирәк. Төрле собственностька карамастан, бу инде иң беренчедән кагыла объектларда, кайда кешеләр постоянно пребывать итәләр, социаль объектлар, особенно балалар булган объектлар, бу мәктәпләр, балалар бакчалары, авыл клублары, күп кеше җыелган объектлар һәм инде бөтен административ объектлар, оешма предприятиеләрнең объектлары, шулай ук бюджет объектлар, хуҗалыклардагы объектлар һәм инде күп катлы йортлар. Бу инде безнең ТСЖ яран хезмәткәрләре карап торалар. Барысының да карны булдырмыйча, вакытында чистартып, кешеләргә зыян тидермичә, шушы җылыту булачак, җылытуларны яхшы иттереп үткәрсәк иде. Төп мәсьәләләр шушы. Сезгә зыян килгән очракта беренче чиратта мөрәҗәгать итәсез больницага. Соңыннан соң полициягә барып әйтергә кирәк. Зыян ныклы килгән вакытта скорый чакыртасыз. Скорый килгән вакытта алар үзләре полициягә әйтәләр сезнең нинди зыян килгәнен. Гаепле организацияне табыр өчен, йорт һәм биналарның түбәләрен карап тоту өчен бина хуҗалары һәм хезмәт күрсәтүче оешмалар җаваплы. Безнең Актанышта ТСЖ Яран оешмасы. Кар төшкән очракта компенсация алырга кирәк. Ике вариант бар. Беренче вариант: җинаять эше кузгатылган икән, сәламәтлеккә зыяны һәм сезнең чыгарманы җинаять эшендә гражданнар дәгъвасы кысаларында капларга тиеш. Шул доказательстволарны алыр өчен сезгә кирәк травматологтан килгән заключение, икенче чиратта история болезней һәм полициягә эндәшкән вакытыгыз. Булган очракта свидетельләр күрсәтмәсе һәм чеклар һәм башка документлар. Хәерле көн! Исәнмесез! Җирлек халкы үз ихатасыннан карны юлга чыгарган очракта безнең тарафтан административ беркетмә төзелә һәм эш комиссиядә карала. Мондый төр административ хокук бозучыларга 2000 сумнан 5000 сумга кадәр штрафлар яный. Шуның өчен дә авыл халкына мөрәҗәгать итәм, авыл урамнарын техника кардан арындырганнан соң капка алдына өелеп калган карны кабат урамга Урам юлына чыгармавыгызны. Авыл урамнары ул гомуми кулланыштагы территория. Хәерле көннәр! Безнең Актаныш үзәген инде безнең өч оешма кардан чистартып тора бит инде, белгәнегезчә, алдан әйтеп кителгәнчә, О Коммунсервис, ИТК һәм Актаныш юллары оешмасы. Двор эчендәге инде йорт өстендәге Карларны ТСЖ оешмасы, подъезд төпләрен, тротуарларны ТСЖ оешмалары чистартып тора бит инде. Алдан әйтеп кителгәннәргә дән ассызыклап әйтәсе килә инде. Халыкка мөрәҗәгать итәсе килә инде. Урамнарны чистартып киткәннән соң, грейдерлар чистартып киткәннән соң, карларыгызны чыгармасагыз иде, андый фактлар бик күп кисәтеп тә киткән Очраклар бар дигәндәй, шуңа халык аңласын иде. Үзебезнең урамнарның чисталыгы үзебездән дә тора. Шуңа карларыгызны чыгармасагыз иде. Һәм һәрбер оешманың эшчәнлеге буенча үзләре аңлатып китәрләр. Безнең оешма Актаныш юллары, Актанышның бер өлеше, әйтеп киткәнчә, кышкы чорда юлларны кардан чистартып торабыз. Бу инде без үзебезнең өлешне тагы өчкә бүлеп дигән кебек, бу райцентр, проспект Ленина, проспект Мира һәм Вахит урамнары, 54 нче квартал, Аскы Актаныш һәм РТС бистәсе. Эш безнең оештырылган инде һәрбер участокның, шул өч участокта үзенең җаваплы мастерлары бар. Эш оештырылган иртәнге дүрттән. Оешмада бүгенге көндә безнең 40 кеше эшли. Кар чистарту техникалары шул кар ташу КАМАЗлары белән берлек бергә 15 техникабыз бар. Бу инде дүрт автогрейдер, МТЗ тракторы, ротор үзенең ну, роторы һәм щеткасы белән ике погрузчик, Бер кат төягеч дияргә кирәк, ансы аерым. Шул эш оештырылган. Бүгенге көндә инде болай карасак, безнең теге туры юлга салсак, 30 километрдан артык юлны чистартабыз. Бу 38 урам. Һәм шулай ук 14 стоянка безнең. Райцентрдагы стоянкаларны кардан арындырабыз, карын түгәбез. Квадрат метрга салсаң инде бөтенесе 231 мең квадрат. Юлларны чистартсак, 20 мең квадраттан артыграк стоянкаларны чистартабыз. Хәерле көн! Бүгенгесе көндә 210 мең квадрат метр кар чистартабыз. Монда кергән безнең парклар, тротуарлар, двор эчендә стоянкалар, уникенче квартал, Ленин проспектының уң як яклары. 210 мең квадрат метрның 6 мең квадрат метры кул белән эшләде. Монда кергән безнең скверлар, асфальтта төшкән баскычлар, и кайбер проблемный җирләр, трактор кереп булмаган, газ торбалары белән чирткән җирләр. 8 техника бар. 2 МТЗ-82 безнең тротуарлар, стоянкаларны карау. МК-4 бер экскаватор дворлар эчендә йөри. Грейдер һәм КАМАЗ безнең 12 бистә һәм райцентрда йөри. Шул. Әйтәсез. Йомгаклай торган берәр җөмлә әйтим. Так. Эшләгән эшне җиренә җиткереп барабыз. Менә шул карлар күп яуды, авыр ситуацияләр булыштырды инде. Эш сәгате шулай иртән 4-тә башлыйбыз. Җиңмәй эше туктамайбыз инде. Телефон номеры бар диспетчерның 8 962 564 12 71. И дворларга килгәндә безнең күпчелек халык белән авыррак инде. Стоянка машина алмай. Берсе әйтә, чистартыгыз, берсе әйтә. Менә центрда безнең стоянкалар бәләкәй бит инде. Дворның эченә куялар да машинаны, бер-берсенең машиналарын белмәй, шунлыктан безнең нык авыр чаклар туры килә. Халыктан сораулар да шуның буенча бик күп. Менә шул. Менә Шуны да тыңлагач, менә без әзрәк фикерләрне сезнең сорарбыз әле. Кайбер дворларда әйбәт дворлар бар менә. Артист ягында Садовый 3-нче, 4-нче, Механизатор 11-дә бар. Анда кеше ничек сплоченный. Эндәшәләр алар безгә. И машиналарын биш алдырып, нитеп менә бергәләп эшлибез. И монда обувь, детский мир кырында бер дом бар инде. Яңа дом инде анда. Аларның үзләренең домы белән WhatsAppта группасы бар аларның. Ачкычларын бер-берсенә калдырып, нитеп менә чистартып куябыз. Халык белән эшләргә кирәк. Ну, күпчелек аны шул теләсә ничек машина калдыралар да. Ул Амтадор олы техника инде ул. Ялгыш берәр тип кенә китсә, анда машинаны юкка чыгара ул. Кырында техника бара. Ә каты кар бит инде безнең бозлы кар, ни кар. Ул тагын ярты метр бүлдинең кырыена чыга бит инде. Шунлыктан безнең авырлыгы. Хәерле көн. Мин ИТКның җитәкчесенең урынбасары булып торам. Безнең ИТК оешмасы инде 57 кварталны кардан чистартып тора. Бу 57 кварталның урамнарының озынлыгы ел саен артып тора. Бүгенге көнгә ул 29 километрдан артык. Узган елда инде без 57 кварталга өстәп 12 квартал һәм Актаныш ягында 18 километр тирәсе карны чистарттык. Барсы 51 километр дигән. Бу эшләр тоже быелгы төзелгән контракт эченә керә инде. Моннан тыш без Актаныш баш, Яңа Әлем, Уразай һәм тагын берничә авыл советы белән контракт төзелгән. Аларны инде тоже авыл советының заявкасы нигезендә кардан чистартып торабыз. Ял көннәрендә инде безнең дежурный техникалар куелган. Алар ял көнендә карны чистартып тора. Буран булганда инде туктамаганда тоже көне буе йөреп тора. Адам буран туктагач инде әйбәтләп чистартып бетерә инде карны. Бу эшләрне башкарыр өчен безнең именно кар чистартырга оборудованный гына техника бар. Автогрейдер, икәү, КАМАЗ, ике, КДМК, погрузчик, МТЗ, бульдозер бар инде сотка. Экскаваторны чыгарабыз кирәк булса. Чөнки безнең теге 57 квартал басуга якын урамнары ул торга инде буран булмаса, кар яумаса да, җил исеп торса, басуда карны тутырып куя инде. Кичтән этсәң, иртәнгә или обедка уже карны салып куя һәм кире эттерә кирәк. Бу эшләрне эшләргә инде безнең техникалар җитә. Алга таба да шулай башкарып чыгарбыз дип уйлыйбыз. Мин Яран ширкәтенең җитәкчесе булып торам. Яран торак милекчеләр ширкәте безнең күп фатирлы йортларда хезмәт күрсәтү белән шөгыльләнә. Хезмәт күрсәтүнең кыш айларында берсе шушы подъезд, тротуарларны чистарту инде. Кыш айларында ишек алларында кардан чистарту белән шөгыльләнәбез. Оешмада безнең 12 дворник хезмәт куя. Алар карамагында 74 йорт, 172 74 йорт, 172 подъезд бар. Һәр кешегә бүлгәндә бер һәр кешегә 6 йорт туры килә инде. Алдагы елга караганда быел безнең эш күләме артты. 4 кварталда безнең ишегалды дигән программа буенча яңа тротуарлар салынды. Бу эш санын уже арттыра инде безнең. Быелгысы елны кыш үзенчәлекле килү сәбәпле бураннар да булды, бик тиз эретте, түбәләрдән карлар төшә башлады. Без шушыны исәпкә тотып, план нигезендә бу эшләрне иртәрәк башлап җибәрдек. Актаныш район, Актанышта бу күп фатирлы йортларның түбәләренә карларын төшереп бетердек. Кешегә куркынычсызлык булмасын өчен боздан арындырдык һәм һаман да без аны график нигезендә дәвам итәбез. Форсаттан файдаланып шуны әйтәсем килә инде, хөрмәтле авылдашлар, безнең дворникларның хезмәтләрен хөрмәт итсеннәр иде. Хәерле көннәр, соңсыз. Мин Татавтодорның акционер җәмгыятенең Минзәлә филиалының Актаныш участогының җитәкчесе Ришат Идрисов булам. Ришат Безнең Актаныш районында 408 километр юлларның үз карамагында тота. Шуларның 38 километр федераль юллар, 370 километр региональ, региональ түбән әһәмиятле юллар. Бу юлларны каплама буенча берничә төргә бүленә. Бу асфальт-бетон белән капланганы 297 километр, щебень гравий белән капланганы 69 километр. Калган 4 километры грунт юллары. Әлеге юлларны карауда Актаныш участогында бүгенге көндә 72 кеше хезмәт куя. Кышкы сезон вакытында график төзелә. Оешмада 21 юл чистарту техникасы бар. Графикта тәүлектә тәүлек буенча 8 чистарту техникабыз техника берөзлексез юл чистарту һәм комлы тозлы катнашма сибү белән шөгыльләнә. Ә калган 12 техника көн дәвамында юллардагы знакларны, тимер киртәләрне, автобус тукталышларын, юл читләрендәге тигезләү, кар өемнәрен чистарту белән шөгыльләнә. И менә шул сүз әйткәндән, павильоннар автобус остановкаларын чистарта дигәннәр безнең кардәшләр дип әйтимме, бер гадәт керде, автобус павильоннарына чүп бик күп калдыралар. Менә мөрәҗәгать итәсе килә, калдырмасыннар диде. Бик начар гадәткә керде ул. Ул неприятно булып әйткәндә. Менә шул янына кергәндә ул Пущида да, федералкаларда ята. Кышкы сезон башланып китәр алдыннан без 11 мең тонна комлы тозлы катнашма әзерләнә. Бу катнашма юлда бозлавык, тапталган карны эретү өчен кулланыла. Ачыклык кертәсе килә. Быелгы кыш барышында бүгенгесе көндә тиклем 7643 тонна комлы тозлы катнашма кулланылды. Бу асфальтобетон капланган юлларында инде. Ә инде щебень, гравий һәм грунт юлларында автогрейдер, бульдозер, МТЗ тракторлары белән кардан чистартыла. И һәм нәрсә вакыты нидән әйтәсе килә, без бу башкарма эшләребезне госстандартка китерергә тырышабыз. Бер оешма җитештермәгәндә икенче оешмага эндәшү бар. Шулай итеп булса да обстановкадан чыгарга тырышабыз. Бу садик тирәләрен, дворлар эшләре буенча аеруча күп жалобалар керештерә инде, шуңа вакытында кар яуган моментта ук эшләмәсәк тә, соңыннан соңрак, бераз соңрак булса да эшләнеп куела ул эшләр. Алай авырлык белән булса да бара, чистартылып тора инде. Двор эшләре, садик буйлары. Шуңа халыкка мөрәҗәгать итәсе килә инде, әзрәк сабыррак булсыннар иде. Кар яву белән бөтен җирне чистартып бетереп булмый. Шуңа бераз сабыррак булып, вакытында алай бүгенге көндә безнең юллар йөрмәслек түгел, чиста. Без информация алдык, һәм шуның белән беррәттән әле безнең авыл җирлекләрдә 26 авыл җирлеге, Тәрки Актаныш санамаган очракта 25 дип исәплибез. Һәм инде аларда да бу эш вакытына җиренә җиткереп эшләнелә. Һәм инде иң беренче чиратта моның җавапчылыгында авыл башлыгы өстендә. Шул ук вакытта инде бик күп хуҗалыклар үзләренең ярдәмнәрен бу өлкәдә күрсәтәләр. Шуның белән берлектә шәхси эшмәкәрләр дә үзләренең өлешләрен кертәләр. Һәм инде кемнәр менә шушы хезмәттә катнаша авыл җирлекләренә, барысына да чын күңелдән рәхмәт әйтәсе килә. Инде берничә генә момент искәртеп китәсе килә. Безнең инде сораулар да кергән иде халыктан да без вакытында. Аэропорт буенча ни өчен аэропортта безнең кар складироваться ителә дигән, инде аның буенча аңлатып китәм. Иң беренче чиратта инде кар складироваться итер өчен каты өслек кирәк, һәм инде анда кар белән керә торган чүп ул инде соңыннан таралып ятмаска тиеш, җыелып алырга тиеш, һәм инде бу аэропорт участогы безнең иң туры килә торган участок, күп еллар буе шунда складироваться ителә кар. Һәм инде әйтергә кирәк, бу мәсьәлә безнең экологлар белән шулай ук килешеп эшләнелгән. Инде тагын түбәдәге карлар төшкәндә ике контурлы котелларның вытяжкаларын бөккән очраклар да булды бит инде. Моның буенча безнең әле бу ике контурлы котеллар буенча эшләп бетерәсе момент калды. Ул да булса инде безнең менә бу кар тота торган җайланмаларны шушы күп катлы йортларга куеп чыгу, ул безнең шушы яз айларында башланыр дип планлаштырабыз. Су газ оешмасы тарафыннан бу кар тоткычлар безнең куелып чыга. Инде хәлне шушы метод җиңеләйтер дибез. Инде эшне оештыруга килгәндә, безнең инде соңгы айларда старший домовойлар дибез бит инде, йортларның кеме була ул старший домовой? Йорт хуҗалары менә шулай. Йорт хуҗасы. Җаваплы кешеләр. Соңгы 3 елда эш оештыруга килгәндә, мәсәлә, бу мондый мәсьәләләргә кагылышты. Башка төрле мәсьәләләрдә бу кар турындагы, чисталык турындагы сүз алып барылмый. Безнең инде соңгы 3 айда старший домовойлар белән матур гына эш оешып китте. Менә авыл башлыгы белән, шулай ук инде үземнең катнашта без ай саен шушы Актаныш җирлегендә булган мәсьәләләр буенча җыелабыз һәм инде һәрберсе дә нинди тәкъдимнәр керә, халыктан кергән тәкъдимнәрне безгә җиткереп баралар. Шул ук вакытта инде без ТСЖ, менә шу Яран ширкәте белән берлектә, башка оешмалар белән берлектә бу мәсьәләләрне хәл итеп барырга тырышабыз. Инде кар чистарту мәсьәләсенә дә килгәндә, чынлап та бүген информация тиз йөри торган заманы, һәм инде әйтергә кирәк, безнең шушы старший домовойлар белән WhatsApp группасы эшләнелгән. Һәм инде әгәр дә һәрбер йортта да менә шу WhatsApp группасы эшләнеп, шул WhatsApp группасында инде информация алышынса, бик яхшы булыр иде. Бу инде чынлап та менә бу машиналарны алмый дигән, алмыйлар халык дигән мәсьәләләр инде мәсьәләләрне хәл итәргә бик ярдәм итер иде дип әйтәм. Инде аның, мәсәлән, кайчан вакытын, көнен билгеләсәк, инде шул халыкка WhatsApp аркылы яисә башка челтәрләр аркылы җиткерәсәк, инде менә бу безнең обслуживающий организацияләргә дә бу эшне алып барырга бик җиңел булыр иде. Чыннан да олы грейдерлар, техникалар кертү инде ул сыйфатлырак эш башкаруга китерә. Шуңа менә монда бергә-бергә аңлашып эшләсәк, чыннан да бик яхшы булыр иде. Һәм инде сөйләп киткән, аңлатып киткән оешмаларга чын күңелдән рәхмәтләребезне җиткерәбез. Инде елның ничек килүенә карамастан, алар үзләрен сынатмадылар. Инде һәрберсе үзенә билгеләнгән участокны шул ук вакытта башка чараларда да бер-берсенә ярдәмләшеп эшләп киләләр. Һәм инде алга таба да шулай булыр дигән теләктә калабыз. Алга таба да инде менә үзебезнең халкыбызның иминлеген саклап, сәламәтлеген саклап, исәнлеген саклап эшләргә насыйп булсын иде. Барыгызга да чын күңелдән рәхмәт. Һәм инде кем шушы эштә катнаша, ул гади эшче дип әйтәбезме, җитәкчеме, һәрберсенә дә чын күңелдән рәхмәтләребезне җиткерәбез. Инде алга таба да исән-сау булып, сәламәт булып, үзебезнең кулай, уңайлы районыбызда яшәргә насыйп булсын иде. Рәхмәт барыгызга.